Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Олгатова койбір темалар турында кыскача. Чолда балалар бакчасынан 2 кыз бала кочканы, балаларны таба алганнармы? Татар драма театры премьера әзерлей, шоуларны нәрсә көтә? Кошу уңышлы була, шолда балалар бакчасында тагын бер вакыйга, бу юлы сүз инешкәй турында бара. Хавасыларга чыккач, 2 кыз мәктәпкәчә белем бирү учреждениесеннән качкан. Аларны тиз генә таба алмыйлар. Балалар инде берсенең өенә барып җиткәннәр. Толырак безнең алдагы сюжетта. Бу кечкенә койма ясле төркемнәрендәге балалар бу территориягә кермәсен өчен куелган һәм балалар бакчасы территориясеннән китү өчен ул көнне кызлар әлеге коймага менгәннәр. Элек мәйданчык һәм веранда ясле яшендәге балаларга каралган, ләкин хәзер территория буш. В связи с тем, что у нас стало меньше групп, эта группа закрыта, на этом участке дети не гуляют, девочки пришли с другого участка. Тышта йөрү тәмамланганчы, бу 11 сәгать 40 минутта була. Тәрбияче балаларны балалар бакчасына алып керә. Төркемгә кергәч ул 2 кызның юклыгын күрә. Тәрбияче башта аларны үзе эзли башлый, аннары башка хезмәткәрләр дә кушыла. Балалар 13 сәгать 40 минутта кызларның берсе яшәгән йорт подъездында табыла. Тәрбиячегә килгәндә ул бу вазифада нибары 2 ел гына эшли. Работает по 12 часов чаще всего, без подмены, без подменного воспитателя, так как воспитатели на сегодняшний день у нас, к сожалению, имеются вакансии, не все воспитатели работают. И поэтому вместе с тем еще и исполняла обязанности младшего воспитателя, так как тоже младших воспитателей не хватает. Но на сегодняшний день она отстранена от группы, переведена подменным воспитателем. В своей группе она сейчас не работает. В данной группе работают другие педагоги. Балалар бакчасында хезмәткәрләр белән планнан тыш инструктаж үткәрелгән. Аларга балаларны урамга алып чыкканда һәм аннан соң үзләрен ничек тотарга кирәклеген, балаларның тормышын һәм сәламәтлеген саклау турында тагын бер кат искә төшерделәр. Прокуратура балалар бакчасыннан кызларның югалуы турында мәгълүматны тикшерәчәк. Шулай ук бу балаларны мәктәпкәчә белем бирү учреждениесеннән үз белдеге белән китүе турында Россия тикшерү комитеты рәисенә хәбәр ителәчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Татар драма театры премьера әзерлей, труппа тамашачыларга Казанның популяр язучысы Нәбира Гыймадинованың «Сихерче» романы буенча спектакль тәкъдим итәчәк. Геройлар гаделлек турында үз карашларын яклаучы авыр язмышлы һәм катлаулы характерлы кешеләр. Репетицияда безнең төшерү төркемендә булды. Спектакльдә сүз яхшылык һәм явызлык, кешелелек һәм мәкерлек турында бара. Бу капма каршы төшенчәләр безнең чын барлыкта да күзәтелә. Шуның аркасында тормышлар, язмышлар, бәхетләр җимерелә. Сихерче спектакле бераз игелеклерәк булырга уйламыйча эш итмәскә өйрәтә. Сәрне укып чыккач, ул ничектер теле белән, текст белән, вакыйгалар белән һәм әлбәттә бу төп булган персонажларның мөнәсәбәтләре белән кызыксындырды һәм мин аны сәхнәләштерергә булдым. Мәхәббәт өчен дару юк диләр. Яшь кыз Сәвилә үзеннән күпкә олырак булган укытучысына гашыйк була. Бу аларның икесе өчен дә сынау һәм бу Сәвиләгә дөньяны бөтенләй башка яктан ачарга ярдәм итә торган мөмкинлек. Рольгә керүе авыр булды, чөнки роль буенча мин үземнең күпкә олырак булган укытучыма гашыйк булам. Минем тормышымда андый вакыйгалар булганы булмады һәм әлбәттә бу беренче тапкыр шундый хисләрне кичерергә туры килә иде. Авыр. Роль минем өчен әле бик авыр. Әле эшлибез генә, эшләү дәврендә дә авыр. Әле рольнең нәрсәсендер таптым дип әйтеп булмый. Әле монда бик күп эшлисе, әле ул спектакль чыкканнан соң да анда әле бик күп уйларга кирәк, бик күп эшләргә кирәк. Бу минем өчен авыррак рольләрнең берсе. Сихерче спектакленең премьерасын чалулар 8, 9 һәм 10 декабрьдә күрә алачак. Лилия Гатина, Кирилл Хабзи, яңалыклар.
Шын паста яки пицца ошап карау үшін шетелге ұшарға керек түгілі Йорчолыда Перчини ғайла итальян рестораны ашылды. Шол халқын һәм шәһәр қонақларын Тынычлык проспекті торговый квартал сәуде көңіл ашу үзәге 3-нче кат адресы бойынша иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр көтәләр. Перчини жыл атмосферлы гаилә рестораны бизнес-ланч дуслар белән очрашу, романтик очрашулар яки балалар һәм гаилә белән иртәнге ашлар. Ресторанның уңайлы интерьеры теләсән инди сәбәпләр өчен дә яраклы. В нашем меню представлены, конечно же, самые итальянские продукты. Это пицца и паста. Причем пицца представлена в 2 видах: на тонком классическом тесте и на тесте с выдержкой в 72 часа. Еще одно итальянское блюдо, которое мы привезли в Набережные Челны, которым действительно славится сеть ресторанов Перчини, это паста. Монда классик рыбанар һәм болоньезадан тыш шулай ук заречины да татып карарга мөмкин. Большой акцент мы делаем на семейное посещение, на наших маленьких гостей. Для них у нас специально подготовлено детское меню, где все продумано до мелочей. Шол халкын һәм шәһәр кунакларын Тынычлык проспекты торговый квартал сәүдә күңел ашу үзәге 3-нче кат иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр көтеп калалар. Иң көчлеләр сынаша. Түбән Кама термаларында мунчада чабынучылар арасында ярышлар узды. Пар һәм Себерке осталары бергәләп мунчада чабыну буенча көч сынашты. Комплекска килүчеләр судьялар булды. Чара мунчада бергәләп чабыну буенча Татарстан ачык беренчелеге кысаларында узды. Тулырак безнең алдагы материалда. Түбән Кама термалары шәһәрнең иң яраткан туристлык объектларының берсе. Чара биредә 2нче ел рәттән үткәрелә һәм ул үзенә Россия төбәкләреннән катнашучыларны җыя. Быел кайнар пары яратучылар үндертәү. Мы не применяем никакого контакта, все делается веером, опахалом, веничками, возможно. Это очень интересный, увлекательный процесс. Судьялар билетын сатып алган кунаклар мунчада чабыну усталары язмышында актив катнаша алдылар. Алар катнашучыларның чыгышын 1 стакан су ярдәмендә бәяләделәр. Сразу же вдохновился участниками, у меня загорелись глаза, наверное, это видно. И хочется у нас в Уфе, чтобы тоже такие проходили мероприятия. 2 ел инде баш судья ролендә мунча осталыгы буенча Россия вице-чемпионы һәм Милли мунча ассоциациясының бердәм квалификация комитеты рәисе Сергей Будяк чыгыш ясый. Поскольку количество судей на каждом выступлении может быть разное, мы делим общий вес на количество судей, которые были у нас во время программы. И получаем исходный коэффициент. Чарада шулай ук Россиянең төрле шәһәрләреннән инвесторлар катнашты. Алар үз шәһәрләрендә термаль комплекслар төзү белән кызыксыналар. Очень чисто, очень востребовано людьми, все достаточно эргономично и хорошо работает. Очень впечатляет то, что как с коммерческой с точки зрения работает каждый квадратный метр. Җиңүче һәм призерлар гомуми күләме 300 мең сумны тәшкил иткән акчалата түләүләр алдылар. Мәсәлән, 1нче урынны Казаннан Марсель Ибраев, 2нче урынны Мәскәүдән Максим Ашуров алды һәм лидерлар ишеген Шалыдан Ольга Пупкова тәмамлый. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Кадровый форум-выставка «Профориентация. Образование. Карьера». С 5 по 11 декабря 2023 года. ТЦ «Палитра». Категория 0+. Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 27 ноября по 2 декабря. ТЦ на Пушкинской. 45-й комплекс. Новый год в санатории «Радуга». 31 декабря. Банкет, яркая шоу-программа. Новогодние праздники со 2 по 8 января. Лечение, спа, тематическая анимация, каток, лыжная трасса. Звоните 20 56 26.